Бүген безнең Казанда һәм Болгарда регистрация узалар. Безнең 11 регионнан, 43 Татарстан районнарыннан балалар җыелды. Һәм тиздән кызу булачак. Болгарда күрешербез. Мин монда беренче тапкыр түгел һәм миңа бик ошый. Монда иң шәп айдаманнар һәм иң шәп балалар. Болгар Туган Тел. Болгарда хәлләр һәрвакыт агаcha. Монда син рухи яктан үсәсең, белемнәр аласың һәм үз-үзеңне табасың. Әлеге форум татар халкы тормышында мөһим роль уйный. Чөнки биредә без балаларга татар халкының мәдәниятен, сәнгатен, телен һәм хәтта тарихын өйрәтәбез. Татар халкының мирасларын яшь буынга тапшыру бик мөһим эш. Һәм без әлеге эшне бик яратып һәм теләп башкарабыз.